Ауыл советы билемеләре урындагы халыкның мәнфәгатен кайгыртып, туган проблемалардан шишелеш юлын эзләп, аларны азат итү өчен эшләүче орган. Халык кына түгел, хөкүмәт тарафыннан куелган хезмәтләрне дә җиренә җиткереп башкара ул. Әйткәндәй, Дөмәй авыл җирлеге дә күзгә күренеп үзгәреш кичергән төбәк. Юлларны гына алыйк. Җәяүле дә уза алмаган урамнардан бүген машина белән асфальт юлдан җилдерәсең. Күптән түгел Дөмәй авыл совет авыл биләмәсендә отчет җыелышы узды. Биредә биләмә башлыгы, хезмәткәрләр, муниципаль район хакимияте вәкиле, совет депутатлары, авыл активистлары, үз идарә орган вәкилләре катнашты. 2020 ел йомгагы буенча биләмәдә 351 хуҗалык исәпләнә. Барлыгы 822 кеше гомер кичерә. Узган елны 18 кеше мәрхүм булып, 5 сабый якты дөньяга аваз салган. 2 яшь гаилә барлыкка килгән. Территориядә Маяк авыл хуҗалыгы кооперативы эшчәнлеген алып бара. Шулай ук 2 крестьян фермерлык хуҗалыгы да уңышлы эшләп килә. Социаль өлкә объектларында хезмәтләрен үти. Төп доклад белән җирлekнең 2020 елда социаль-икътисади үсешенең йомгаклары һәм 2021 елга бурычлар турындагы доклад белән авыл биләмәсе башлыгы Руслан Басиков чыгыш ясады. Авыл советы биләмәсе хакимияте үз эшен республика ил күләмендә кабул ителгән законнар һәм уставка ярашлы алып бара. Советның төп эшенең берсе булып инде утырышлар үткәрү тора. Узган елда барысы 5 утырыш үткәрелеп, кирәкле мәсьәләләр каралды. Шулай ук 12 сход үткәрелде һәм һәр урамда халык белән турыдан-туры сөйләшүләр оештырылды. Белүебезчә, район республика буенча территорияда төзекләндерү, матурлау, санитар чисталык булдыруга елның-елына зур игътибар бирелә. 2020 ел год эстетики девизы астында үтеп инде белүебезчә. Эшләрдән без дә читтә калмадык. Эшләнгән эшләргә тукталып киткәндә инде безнең ел дәвамында реальные дела проектыбызның бара бит инде ел сайын. Аның буенча СДК Дөмәй СДКсында 12 тәрәзә алыштырылды. Шулай ук безнең сугыштан җиңү яулап кайткан һәм сугышта үлеп калган корбаннар истәлегенә инде памятник ясап куелды инде. Артиллерийский пушка куелды район администрациясе исәбеннән. Салихов Равис Салихович бит диспансировать итте шушы памятникны ясауны. Шундан соң асфальт салынып бетте Первомайский урамына, 1 май урамына, 2700 метр икенче каты. Шулай ук үз вакытында урамнар Дөмәйдә базу куянда тигезләп торылдылар, грейдер йөреп торды. Капкасы Дөмәй зияратының безнең әлеге дә баягы спонсорыбыз Салихов Равис Салихович капка кайтарып куйды Дөмәй зияратына инде. Шуннан соң иске ябык зияратның куймасы алыштырылды 55 метр администрация көчләре белән ширек агач куймасы инде профнастилга алыштырылды. Шулай ук безнең проект ППМИ проекты буенча Первомайский белән Совет урамын тоташтырып торылган күпер төзелде бит инде. Шуңа катнашкан барыгызга да рәхмәтемне белдерәсем килә. Безнең инде спонсорлар рәхмәтемне белдерәсем килә. СПК Маяк булып торды берсе. Икенче спонсорларыбыз инде КФХ Зарипов, Гелимханов, безнең һәм үзебезнең депутат Кашипов Наил спонсорлык бүлешен күтәрделәр инде. Шулай ук эшләрдән Анвар Абдуллинның мемориал токтасының куймасы алыштырылды. Шишмәләр бит инде белүебезчә Зәмзәм шишмәсе профнастилга алыштырылды полностью ширегән куймалары. Вайса куйсында буяу эшләре, шис тарту эшләре алып барылды. Шуннан Дөмәйгә кергән границада панно эшләр куелды. И леса полосалар, юл буйларын шүптән чабу инде белүебезчә бергәләп эшләп тордык. Шүпләрне җыйдык. Агачлар утыртылды, безнең инде агач утырту. Берсе администрация бакчасында булса круг номер, икенчесе инде безнең элекке шүплек белән зиярат арасында елына 2 тапкыр инде шөкер разрастация итмәскә агач утыртылып торыла. Шулай ук шушы памятникның алды, пожарный депо алды, район тарафыннан инде безгә асфальт салып бирделәр инде. Шушы год эстетикага яраклы инде безнең 11 хозяйство общей сложности 400 метр куймаларны профнастилга алыштырылды һәм 4 үй тышлап түбәсе ябылды инде. Шуннан соң үткән елда инде безнең су системасы, система водоснабжения бесхозный дип учетка куелды инде. 1 елдан соң собственность оформить итәчәкбез инде моны. Шулай ук үткән елда әйтеп үтәсе килә. Аек авыл конкурсында катнаштык инде без. Катнашып районда җиңү яуладык һәм инде
быйылгысы жылда инде мына февральда, мартта барабыз инде авылыбыз данын жакларга, Уфага, Алла берсе. Келесі ел пландарына келгенде инде биздин 21 ел пландарына. Реальные дела проекты иштеп келейинде биздин жылдан ел айттым. Реальные делага быйыл киртилген инде биздин ушу ППМИ көпүрө тирасында освещение үйлөргө инде Первомайская или Советская арасына освещение. Шундан соң ППМИ программасы билүүбүзчө барабыз инде биз катнаштык Урнак абалы менен ППМИ и трактор алырга деп сөз эткен. Трактор алып күтүлөт ППМИ боюнча. Шундан соң зыяратларда биздин субботниклар, агаш кесүүлөр, корогон агаш кесүүлөр каралган. Шулай Дөмейде һәм Урнакта зыярат үйлөрүн жаңартуу инструментка правнастилдан bir karitnik ясау инде и иске Дөмейнин иске үйүн, зыярат үйүн сүтүү планына каралган инде. Шулай инде полисетник каралган биздин планда быйылгы жылда молодежная урамына. Шундан Дөмейге кирген панно обшивателерге, материалларга акча көчкөн полисетник, в том числе шул лесополоса, юл буйларын инде, обкос, шүп жыюлар инде. Урам чистартуулар кар өтүүбүз вакытында этилип тура инде. Шундан соң зыяратларда бит инде хатыр күннөрү биздин планлаштырылды бит инде тоже жылына 2 тапкыр өтө. Шундан шишмелер бөлөгүчө буялып, чистартылып, шу менен чабылып турду инде, иш алып турачак инде. 2022 жылда инде биздин Совет 2 тапкыр Советлар Союзу герою Муса Гареевдин 100 жашы и 2000 жылда инде Анвар Абдуллин биздин героюбуз 105 жаш боло инде. Шушы даталарга карап инде биздин көпкүнө мероприятиялар күтүлө инде. Быйылгысы жылда инде биз Маяк авыл кожалыгы кооперативы жардамында инде решили Анвар Абдуллинга бронзадан бюст инде спонсировать этем дейди. Быйыл буйрга инде шушы байрамдарга тагайындап. Өстәмә доклад белән шулай ук мәдәният, медицина, мәгариф өлкәләре вәкилләре Лена Шарафетдинова, Лена Галимова, Лариса Шаймөхәмәтова, Лена Насибуллина чыгыш ясады. Йылышка муниципаль район хакимияте вәкиле Ришат Баширов чыгышы белән йомгак ясалды. Ришат Рәсим улы район территориясендәге максатчан программаларны гамәлгә ашыру, районның икътисади, демографик һәм иҗтимагый сәяси хәле, 2020 елда башкарылган эшләр, 2021 елга планнар турында җентекләп сөйләде. Докладтан соң халыкны борчыган сорауларга җавап алынды, киңәш, тәкъдимнәр тыңланды.